Безнең авылда андай шәхес бар. Ул комета ачкан 1939 елны укытучы Ахмаров Ибраһим Валиуллович. Касимов булган ул. Алган бабамның исемен не репрессияләр башлангачтан, раскулачивание башлагачтан, аның бабай, аларның менә инде нәселләренең тегерменнәре булган. И раскулачить итмәсеннәр дип, исемен алмаштырып, Глазовка күчкәннәр алар тормага. И 14 апрельдә 1939 елны клубтан кайтучы күре һавада оча койрыклы йолдыз. Болай генә нетмәгән инде ул. Астрономия аны аның кечкенәдән инде неткән. Ошаган астрономия, астрономияны изучать иткән инде ул. Да барган Балезинога телеграмма биргән Ленинградка, Пулковский обсерваторияга. Кестым, открыл комету дип. Быел Пулковский обсерваториядан Ленинградтан оча телеграмма. Товарищ Кестым, напишите точные координаты и свою фамилию дип. И яза Ахмаров и координаты. Алай булып чыга. Ул комета кая менә анда һавада булган, точности до градуса миллиметрына кадәр дөрес әйткән. Ул ук вакытта безнең республикабыздан Воткинск шәһәреннән метеоролог Семен Никитович Юрлов тоже ача ул ук кометаны, но ул соңгарак ача безнең Ахмаровка карата. Соңнан 36 сәгать үткәчтән норвежский ученый Олаф Хассель ул кометаны ача, Всемирный обсерваторияга хәбәр итә. Менә андай хәл, ачтым комета дип. Аңа әйттеләр, сез 36 сәгатькә соңга калдыгыз инде. Россиядә гади генә бер авылдан укытучы да метеоролог Воткинстан ул кометаны ачтылар инде дип. Алай булса да ул кометага исем бирәләр. Ахмарова, Юрлова Хасселя дип. 7000 ел очып йөрер ул космоста. Соңнан инде ергә кайтса, тагын кем может исемен бирерләр, ер булса ки әле ул чакны. Ербез. Кометы имеют широкий диапазон размеров. Самые маленькие кометы могут иметь размер ядра до 16 километров. Крупнейшее ядро наблюдалось около 40 километров в диаметре. Хвосты пыли и ионов могут быть огромными. Ионный хвост кометы Хиякутаки простирался на расстоянии около 580 миллионов километров. Существует множество версий образования комет, но наиболее распространенная та, что кометы возникли из остатков веществ при формировании Солнечной системы. Некоторые ученые считают, что именно кометы занесли на Землю воду и органические вещества, которые стали источником зарождения жизни. Метеоритный дождь можно наблюдать, когда орбита Земли пересекает след из мусора, оставленный кометой позади себя. Неизвестно, сколько комет существует, так как большую часть никогда не видели, но существует скопление комет, которое называется пояс Кюйпера, расположенное в 480 миллионах километров от Плутона. Есть еще одно такое скопление, окружающее Солнечную систему, под названием облако Оорта. В нем одновременно может находиться более триллиона комет, которые двигаются в различном направлении. Ул татар исем белән аталды булдымы соң инде бу Соң инде комета? Ахмаров, Ахмарова, комета Ахмарова, Хаз, не, Юрлова, Хасселя. Алай ук атала, Википедияга керегез менә, аны анда бөтен нәрсә язып биргән була. Аның турында сөйлибез менә андай укытучы дип. И ул менә ул норвежский ученый гомер буе аңа менә инде табышма булып кала. Ул аптыра, аптырай. Нигә соң аптырай ул? Ничек соң алай әле авылда мин телескоплардан карап, алар авыл Ибраһим абый безнең менә бармак араларда градуслар бар, ул градуслар буенча санай. Ул кометаның неен расположениесен. Үлдеме ул абый? А үлде инде ул. Ничәнче елда? Ул 1912 елны 18 апрельдә туа. И аннан сорайлар, сорай инде, журналистлар менә сорайлар. Ничек соң сез бу кометаны ачтыгыз? Ничек алай менә, что привело вас к тому, что вы открыли комету, дип аннан сорайлар. Ул әйтте, может, я ждал возвращения кометы Галилея, которая пролетела в 1912 году, ди. Вот андай кеше булган авылыбызда. Соңнан Җәмилә Низаметдин безнең авылдан. Марат Касимов киноларда сниматься итте, тоже Кистемдән безнең. Менә монда, Татарстанда. Айнур Касимов безнең йырлай камерный хорда. Менә тегене алай.